Tag'in bir episodni qolgan mana kishining tatarcha bilmöwü, tatar tilini bilmöwü ol ala tatar tugul degan söz tugul ana milletini ko'rsatkisi tugul degan fikr aytasiz. Sizning fikringizcha kishining milletini ko'rsatkisi ol narsa? Tatarligini ko'rsatkisi narsa? Мен инде эшләр үзәгенең директоры булмаса, мин сезгә башка төрле җавап биргән булыр идем. Менә гади, урысча әйткәндә, с обывательской точки зрения. Татар ул оныклары татар булган кеше. Бу беренчедән. Мин бүген татар телен беләм дә, мин татар дип әле горурланып йөрү, күкрәк кагу ул бер нәрсә дә китерми. Һәм шул ук вакытта мин татар дип татар телен белмичә һәм башка ниндидер менә мөхиттә тәрбияләнеп үскән егет кызларыбыз да бар бит безнең. Һәм алар билгеле бер күләмдәге процент татар яшьләренең бүгенге көндә. Телне белмәүче яшьләр дә бар. Телне саклауның факторлары бик күп, ләкин мин татар дип әйткән кеше, димәк, ул инде күпмедер дәрәҗәдә үзенең татарлыгы белән горурлана торган кеше. Моны әйтергә курыкмый торган кеше. Һәм башкаларга мин 1000 елдан артык тарихы булган татарларның бер вәкиле дип үзен атаучы кеше. Әгәр дә ул моны әйтә икән, димәк, без инде аны үз яныбызга алырга тиешбез. Ләкин шул ук вакытта аны шул килешкенә калдыру түгел, аңа ниндидер үсеш перспективалары бирергә тиешбез. Тел, тарих, дин, традицияләр, гореф-гадәтләр, безнең мәдәният, әдәбият һәм башкалар. Телне белмәү күрсәткеч түгел, сезнеңчә. Минемчә ул күрсәткеч. Ләкин мин эшли торган яшьләр, мин эшли торган аудиторияны истә тотып, мин менә хәзер ул күрсәткеч түгел дип әйтермен дә, алар Лейсан апа фәлән дип әйтер, шуңа күрә мин татар телен өйрәнмичә дә, әле Иделнең фәлән хәтле проектына килермен дип, кул төшереп утыручылар да булыр дип куркам, шуңа күрә алай дип әйтмим. Минем өчен иң беренче чиратта кеше үзен татар дип танырга тиеш. Менә шул чакта ул татар. Тел, менә мин татар дип атаганнан соң икенче килә торган менә шундый баскыч. Кемдер аңа менәргә мөмкин, кемдер менмәскә мөмкин. Кемдер шунда ук аста калырга мөмкин. Әмма без аны кире кагырга тиеш. Юк. Чөнки без аны кире каксак, без менә шушында ук басып калачакбыз. Без менә шу икенче баскычтан югары үрмәлеп китә алмаячакбыз. Безнең бит әле үсәсе килә.